Көбек урта гомуми билим берүү мектеби татар тилинде окутуу боюнча республика күлөмүндө өткөрүлгөн бәйгедә грант тутты. Мектепте 116 бала окуй, аларга 25 окутуучу билим һәм тәрбия бирә. Мектепте окутуу бары тик туган телдә генә алып барыла. Мен Көбек урта мектебинде тарих окутам. Биздин дәресләрен күбесенчә татар телендә, туган телдә алып барыла. Бу инде күбрәк туган телен саклау максатыннан бик әйбәт практика дип күрәбез без моны, чөнки вакыйгаларны аңлатканда да татарча аңлату бик җайлы һәм укучыларга үзләштерергә дә бик әйбәт бар. Безне мәктәптә татар телендә укыталар. Миңа татар телендә уку бик ошый. Мин бәхетле. Тукай телен аңлый алам, Сәйдәш моңын аңлый алам, югарыга үрли алам. Мин Көбек урта мәктәбенең татар теле мәктәбендә белем алам. Мен 28 ел буена туган телемдә балаларга билим бирәм. Һәм шуның белән мин шиксез горурланам. 2020 елда Татарстан Республикасы муниципаль бюджет гомуми билим бирүү оешмаларында туган телдә билим бирүүнең иң яхшы практикасы республика бәйгесендә катнашты мәктәп. Эшчәнлекне республиканың мәгариф һәм фән министрлыгы белгечләреннән торган комиссия урынга килеп бәяләде. Бу уку елында безнең Татарстан Республикасы муниципаль бюджет гомуми билим бирүү оешмаларында туган телдә укыту буенча иң яхшы практика дигән бәйге үткәрелде һәм без шул бәйгедә катнаштык. Һәм 500 мең сум күләмендә грант тоттык. Бу грант акчасы безнең материаль техник базаны ныгытуга тотылды. Киләчәктә дә җиңүләребез дәвамлы булсын иде дип теләп калабыз. Бәйгедә җиңү яулап мәктәп 500 мең сумлык грант тотты. Әлеге средстваларга мәктәпнең матди техник базасы ныгытылды, принтерлар, проекторлар, ноутбуклар алынды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.